Моңарчы югалганнарда. Siz әтиемне кайдан белә идегез? Ул кызы янына килде. Минем кызым, сезнең белән очкан. Аның исеме Клэр иде. Без сездән кан анализы алырга килдек. Сездән һәм улыгыз Aaronнан. Нигә? Бала белән туганлыгыгызны тикшерү өчен. Без кая, әни? Ял итәргә балам. Тукта әле, син Лос-Анджелестамы? Әлбәттә, мин очраша алам. Сәлам, Кейт. Син тәртиптәме? Мине машинага алып бар. Ул сиңа һөҗүм иттеләр диде. Сөйли кайда? Утрауны саклап калырга бердән-бер юл. Киткәннәрне кире кайтару. Ничек, мин моны ничек эшләргә тиеш? Нәрсә? Синең Минем белән нәрсә булганын беләсеңме? Шарлотта. Шарлотта. Сәлам. Пышылдамасаң да була. Әгәр ул йокласа, каты йоклый. Беребез булса да йоклый аламы? Миңа әле гадәти шартларда йокларга ияләнергә 2 көн кирәк. Аның белән нишлик? Аарон белән. Белмим. Мин бу хакта күп уйладым. Клэр аны асрамага бирү өчен Лос-Анджелеска очканын белдеңме? Юк. Белмәдем. Ул минеке дип әйтергә кирәк. Нәрсә? Мине кулга алганда 6-нчы айда идем дип әйтергә. Һәм аны утрауда таптым дияргә. Беркем дә белмәс. Юк, Кейт. Кирәкми. Башка юллар бар. Без аларны югалтканнан соң, Майкл, Джин һәм Сойер. Мин аны да югалта алмыйм. Сойер үлмәде. Юк. Ләкин ул юкка чыкты. Хәерле төн, Джек. Кейт. Утрауда калганнарны коткарырга тырышсак, алар иминлектә булсын өчен. Кешеләрне алдарга кирәк дип күндерергә тырышырмын. Мине генә алар тыңламас. Шуңа мин синнән беренче сорыйм. Син минем беләнме? Мин һәр вакыт синең белән.